Бүген 17 сентябрда Дәүләт Думасына депутатлар сайлау башланып, ул 3 көн дәвам итәчәк. Югары Шепкә җирлегендә 2 сайлау участогы исәпләнә. Югары Шепкә авылы мәдәният йортында 1669 сайлау участогы урнашкан. Җиректә бүген иртәнге сәгать 8-дән 2 сайлау участогыда санитар таләпләрне үтәп эшкә кереште. Иртән сайлауга мәгариф өлкәсендә хезмәт куйган Гөлсинә Гыйлаева үз тавышын бирергә килде. Аның кәефе күтәренке, йөзеннән елмаю китмей. Без сайлауларга бик теләп йөрибез. Безнең өметебез инде бу депутатларга алдагы тормышыбызда безгә иркенлек, рәхәтлек, матур тормыш бирсеннәр өчен тырышабыз. Һәр сайлаган депутатларыбыз безнең шундыйдыр дип уйлыйбыз инде. Участокка сайлаучылар бер барты килә тора, укытучылар сайлауга күмәкләшеп килде. Безнең Шепкә авылы җирлеге кергән, менә безнең 14-69 сайлау участогы актив рәвештә эшли башлады. 8дә инде безнең сайлау участогы ачылды. Сайлау комиссиясе әзер. Безнең күзәтүчеләребез урынында. Сайлаучыларыбыз безнең исемлеккә кергән 518 сайлаучыбыз бар. Шул исәптән 4 сайлаучы безнең быел сайлауга беренче тапкыр килә. Аларга инде без бүләкләр әзерләдек. Безнең сайлаучыларыбыз бу сайлауларның кирәклеген аңлыйлар, сайлауганың мөһимлеген аңлыйлар, киләләр актив рәвештә. Илебез язмышына битараф түгел халык. Шулай итеп, Югары Шепкә халкы сайлауда актив булулар белән аерылып тора. Рәзимә Кашапова, Дин Сипатов, Зәй хәбәрләре.